Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Берегите себя и своих близких. Соблюдайте правила дорожного движения. Беренче бозлавык һәм беренче корбаннар. Юлларда сак булыгыз. Без Татнефть компаниясына бик рәхмәтлебез, чөнки монда бик күп халык җыела. Татнефть компаниясе ярдәме белән шугалак ачылды. Әлмәтле Светлана Малюткина голос тамашасында тыңлаулар үтте. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Бүген Әлмәт шәһәре һәм районы советының чираттагы берләштерелгән сессиясе булып узды. Анда район башкарма комитеты җитәкчесен билгеләделәр. Бу вазифага Айдар Каюмов сайланды. Ул Әлмәттә туып үскән, Әлмәт нефть институтын тәмамлаган, 2002 елдан төрле коммерция структураларында эшләгән, 2012 елда берничә ай районның экономика, сәнәгать һәм сәүдә идарәсе начальнигы, 2015-2017 елларда Татарстанның мәгариф һәм фән министры урынбасары булып хезмәт куйган. Башка темаларга. Кыш үз көченә кирип бара. Аның беренче билгеләре кызганычка каршы юл транспорт һәлакәтләре статистикасында күренә. Алия Бәйрамалова дәвам итә. 13 ноябрьдә кичке 4-ләр тирәсендә Казан-Оренбург автомобиль юлында коточкыч юл транспорт һәлакәте булган. Toyota Land Cruiser автомобилен йөртүче Оренбургтан Казан-Оренбург автоюлы буйлап Казан шәһәренә юл тотканда хәрәкәт өчен куркынычсыз тизлек сайламаган. Каршы хәрәкәт өчен билгеләнгән полосага чыккан, анда Lada Vesta автомобиле белән бәрелешкән. Аннан соң тагын бер Lada Vesta автомашинасы белән бәрелешә. Водитель автомашины Lada Vesta 1992 года рождения. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә 29 яшьлек Lada Vesta автомобилен йөртүче авария урынында һәлак булган. 25 яшьлек Lada Vesta автомобиле пассажиры Татнефть медсанчастьның реанимация бүлегенә хастаханәгә озатылган. Обстоятельства уточняются. На месте работают сотрудники ГИБДД. 11 ноябрьдә Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге тарафыннан профилактик рейд үткәрелгән. Алар техник регламент таләпләренә туры килми торган пыяла урнаштырылган транспорт чарасы белән идарә итүче машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларын тикшергән. Әлеге операция барышында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 11 очрагы ачыкланган. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларга мөрәҗәгать итә һәм автомобильләрен транспорт чаралары куркынычсызлыгы турындагы техник регламентка туры китерергә чакыра. Чөнки моңа юл хәрәкәтендә катнашучыларның сәламәтлеге кайвакыт гомере дә бәйле. Уважаемые участники дорожного движения, будьте вежливыми на дорогах, берегите себя и своих близких, соблюдайте правила дорожного движения. Синоптиклар бу атнага явым-төшем фаразлый. 0 градустан түбән температура юлларда бозлавык булу ихтималын ассызыклый. Кемнәр әле кышкы тәгәрмәчләргә күчмәгән, белгечләр ашыгырга киңәш итә. Сак булыгыз, якыннарыгызны һәм үзегезне саклагыз. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кар явуга карамастан 12 ноябрьдә чиста булачак яшьләр экологик хәрәкәте активистлары Россия суы акциясында катнашты. Республика мәсе кысаларында алар Әлмәт су саклагыч ярларын чистарттылар. Алардан кала акциядә Татарстан экология һәм табигый байлыклар министрлыгы, экология департаменты хезмәткәрләре, шәһәр уку йортларының волонтерлар штаблары активистлары һәм Әлмәтнең битараф булмаган кешеләре катнашты. Шараны Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгы һәм экология департаменты Әлмәтнең волонтерлар үсеше үзәге белән берлектә оештырды. Карны элек-электән үк бала-чага көтеп ала торган иде. Сагындырып килгән тонсы кар үсеп килүче буынны кызыклы уеннары белән җәлеп итә. Әмма заманча технологиялар суыклар җиткәнче үк тимер аяк һәм чаңгыларга бастырырга сәләтле. Сүз калабызда Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелгән шугалак хакында. Бу ялларда ул ниһаять ачылды. Шулай итеп, нефтчеләр мәйданындагы төп шугалагын әлмәтләр сынап та карый алды. Беренче бузда шуучылар белән Фирая Юнусова да аралашты. Нефть шәһәре үзәгендә инде беренче кар явы белән бергә тимер-аякта шуар өчен шугалак та эшли башлады. Татар гимназиясе кызлары шугалак ачуын бик көткәннәр, чөнки алар инде бу спорт төре белән 6 елга якын шөгыльләнәләр. Бузда беренче булып килеп шуарга кызлар иртәдән үк карар кыла. Мин тимер-аякта бик шуарга яратам. Һәм миңа бу шөгыль бик тә бәхет китерә. Без Татнефть компаниясына бик рәхмәтлебез, чөнки монда бик күп халык җыела. Күңел бик шат, без бик Без бәхетле, сразу
шул вакытта күңел дә күтәрелеп китә, укулар биткәч, ничектер безнең өчен дә ял булып тора. Проект Татнефть компаниясы инициативасы буенча тормышка ашырыла. Оештыручылар сүзләренә караганда, нигезне әзерләүгә 1 айдан азрак вакыт киткән. Сүз уңаеннан беренче боз аренасын Нефтьчеләр мәйданында 5 ел элек корганнар иде. Шул вакыттан бирле шәһәр халкы өчен бу кышкы чорда иң популяр урыннарның берсе булып тора. Biz яңа шөгыльләнә генә башладык. Безгә бу энергия бирә, безгә шуарга бик ошый. Әлмәт шугалагы уникаль. Ул республикада бозны ясалма суыту системасы белән эшләтүче бердән-бер шугалак. Махсус суыту җайланмасы бозны хәтта һава температурасы 0 градустан өстә булганда да җибетергә ирек бирми. 3000 квадрат метрдан артык мәйданлы конструкция нигезендә аэсматлар, реагентлы трубкалар ята. Нәкъ менә алар даими температураны саклый да инде. Мин бик яратам шуарга. Мин бик шат. Рәхмәт Нефтьчеләргә. Ял көннәрендә һәр 2 сәгать, эш көннәрендә һәр 3 сәгать саен махсус машина өслекне чистартуга һәм тигезләүгә чыга. Бу техник әзерлек өчен ярты сәгать тирәсе кирәк. Бирдә тимер аякларны алып туруда чайга салынган. Алар фигуралы шуу өчен һәм хоккей уйнаучылар өчен аерым. Балалар өчен дә, олылар өчен дә барлык размерлары да бар. Шулай ук тимер аяк тоткасы да булдырылган. Күпләр өчен тимер аякта шу бик яраткан спорт төре булып тора. Ләкин яңа гына өйрәнергә теләүчеләр өчен менә шундый матур, күңелле нәни дуслар да булдырылган. Рәхәтләнеп килеп, тимер аякта шуарга өйрәнә дә аласыз. Быел коронавирус инфекциясы аркасында оештыручылар Роспотребнадзор тарафынан билгеләнгән барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен дә үтәүне сорыйлар. Тимер аякны прокатка алганда QR-код булуы да мөһим. Шугалак көн саен иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр эшләячәк. Оештыручылар сүзләренә караганда язга кадәр дәвам итәчәк. Шуңа күрә алда бу спорт төрен үзләштерү өчен бик күп вакыт бар. Фирай Юнусова, Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Лучелмә телекомпаниясе. Әлмәттә яшәүче Светлана Малюткина федераль телеканалдагы «Голос» тамашасында тыңлаулар үтте. Әлеге проектта Татарстан кызы үзенең остазы итеп Пелагеяны сайлады. Светлана 2009 елда Әлмәт шәһәренең 18-нче мәктәбен, шуннан соң калабызның музыка көллиятен тәмамлый. Югары уку йортында укганда КВН уйный башлый. КВНның күп кенә җанаторлары бик матур һәм харизматик кызга соклана. Үз командасында Светлана бердән-бер кыз була һәм үзенең үткен мәзәкләре белән командага җиңү китерде. Толырак алдагы материалда. 12 ноябрьдә Светлана Малюткина беренче каналдагы 10-нчы юбилей тамашасында катнашкан. Ул Highway to Hell композициясен башкарды. Әлмәтле ягына 2 остаз Пелагея һәм Леонид Агутин бурылды. Светлана Малюткина Татнефть җыелма командасы КВН ЮАР лигасы чемпионы. Пелагея Малюткинаны таныды. Вот ты и на голосе, представляешь? Конечно, ты нас развернула прямо в последний момент. Прямо. Я хотел пошутить, вот откуда вокальная школа. Леонид Агутин Светланага бурылуын, анда потенциал һәм тавышның зур мөмкинлекләрен ишеткәнлеге белән аңлатты. Но из этого лишнего, если это отбросить, эмоции, какие-то ошибки, понятно, слышно было в целом, что можно сделать, что можно еще другое спеть Света и так очень далее. много чего может Я спеть. это слышу. Дима Билан үз чиратында ни өчен Светланага әйләнмәвен сөйләде. Аның фикеренчә, Светлана искиткәч, әмма аның командасында бер кеше өчен генә урын калган. Светлана исә КВНның элекке катнашучысы файдасына үз фикерен белдерде. Мин КВНчы буларак КВНчикны сайлыйм диде. Знаю, что есть над чем работать. На самом деле, поработать с каждым из вас я бы очень хотела. Но я, как КВНщица, выберу КВНщицу Пелагею. Тебя не узнала, представляешь? Вообще. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә. Сугыш газапларын кичергән якташ хатын-кызлар язмышы китапта. Последние 5 лет писал коллекцию, посвященную 800-летию Александру Невскому. Әлмәт картиналар галереясында якташыбыз Юрий Павлов күргәзмәсе ачылды. Альметьевск, на самом деле, уже заслужил звание практически триатлонной столицы Татарстана. Әлмәттә акватлон буенча ярышлар узды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. У войны не женское лицо. Республиканың социаль-гуманитар проекты нигезендә төзелгән әлеге китап үз эченә сугыш газапларын кичергән хатын-кызлар язмышларын сурәтли. Китапка Ознакай районыннан 4 сугышчы хатын-кызның фотосы һәм документаль очерклары кертелгән. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сөйли.
Әлеге китап белән бүләкләнүчеләрнең берсе Мария Федоровна Рыбалка. Ул фронтка япь-яшь кыз бала килеш 19 яшендә китә. Белоруссия фронтында хезмәт итә, Германияга кадәр барып җитә. Сугыштан соң хезмәтен Төньяк Кореяда дәвам итә. Шунда фронтовик Федор Рыбалка белән таныша. Федор Степанович нефть өлкәсендә хезмәт куя. Татарстанда нефть ятмалары табыла башлагач, аны үз бригадасы белән Азнакайга юллыйлар. Алар гаиләләре белән Азнакайга күчеп кайталар. Азнакай алар гаиләсе өчен икенче ватаннарына әверелә. Күрсәткән батырлыклары өчен Мария Рыбалка икенче дәрәҗәдәге ватан сугышы ордены һәм медальләр белән бүләкләнә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин аңа рәхмәт әйтеп әлеге китапны тапшыра. Сүз уңаеннан, моннан алда район башлыгы Мария Рыбалкага районның 90 еллыгы медален тапшырган иде. Бүләкләнүчләрнең икенчесе якташыбыз Ленинград блокадасының ачы хәсрәтле көннәрен, ачлыгын, авырлыкларын үзе кичергән Римма Усманова. Район башлыгы аңа безнең өчен сез зур горурлык дип рәхмәт әйтеп әлеге бүләкне, тарихи китапны тапшырды. Ветеран хатын-кызларыбыз бүгенге көндә һәр яңа туган көнгә сөенеп яшиләр. Алар балаларының яраткан әниләре дә, оныкларының, оныкчыкларының яраткан әбиләре дә. Күз яшьләре белән сугарылган авыр еллар кабатланмасын, яшь буын бу хакта бары тик китаплардан, тарихи язмалардан гына укып белсен иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында якташыбыз Юрий Павловның лак миниатюрасында күргәзмәсе ачылды. Ул Александр Невский һәм башкалар исеме астында тәкъдим ителде. Карап торышка бәләкәй генә тоелган рәсемле тартмаларның асылында иконалар язу тарихы. Бу гаҗәеп халык һөнәре. Ул берничә гасыр элек барлыкка килгән һәм гаять популяр булган. Мисал өчен Полек сәнгать промыслы 1917 елдагы үзгәрешләрдән соң иконалар язуның гасырлык традицияләрен яңа формага күчерү белән саклап кала алган. Папье-маше техникасында ясалган декоратив тартмаларга темпера буяулары ярдәмендә кеше сыннары, архитектура һәм пейзажны үз эченә алган тулы композицияләр үзләре аерым бер сәнгать үрнәге булып тора. Юрий Владимирович Павловның хезмәтләре әнә шундый катлаулы һәм нәзакәтле. Һәм күргәзмәдә тәкъдим ителгән эшләрне Александр Невский берләштерә. Быел Россиядә аның тууына 800 ел тулуына билгеләп үтәләр. Последние 5 лет писал коллекцию, посвященную 800-летию Александру Невскому. Мин Александр Невскийга багышланган коллекциямны язып бетергәч тә Әлмәттә куеласым килде. Күргәзмәнең премьерасы апрель аенда Санкт-Петербургта узды. Аннан соң Мәскәү һәм ниһаять мин Әлмәттә. Апреле месяца. Потом получилось, она была выставлялась в Москве. И волей случая вышло так, что появилась возможность выставить ее в Альметьевске. Күргәзмәдә Юрий Владимировичның Александр Невскийга багышланган 12 зур эшен күрергә була. Аларның дөньяга таныту өчен рәссамга 5 ел дәвамында ару талуны белми тәүлегенә 14-16 сәгать эшләргә туры килә. Лак миниатюрасындагы хезмәтләре изге князь Александр Невскийның Россия, Татарстан тарихында урын калдырган төп битләре аның биографиясе белән таныштыра. Александр Невский рус мәдәниятендә зур эз калдырган, аның хөрмәтенә картиналар, әдәби әсәрләр, һәйкәлләр һәм фильмнар булдырылган. Невский бөек полководец буларак кына түгел, искиткеч дипломат буларак та дан казанган шәхес. Аның балачыгы Алтын Урдада узуы, борынгы бабаларыбыз белән дустана мөнәсәбәттә булуы да билгеле. Күргәзмә ноябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Анда Юрий Павловның башка хезмәтләрендә күрергә була. Шулай ук биредә якташ рәссамнарның картиналар күргәзмәсе дә эшли. Радифа Нугманова, Рамиля Хамидуллина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үткән ял көннәре спортчыларыбыз өчен бик кызу булды. Триатлон, акватлон буенча Татарстан Республикасы чемпионаты һәм беренчелеге кысаларында ярышлар Әлмәт шәһәрендә үтте. Ярышларның иң күңелле мизгелләре Фирая Юнусова сюжетында. Триатлон буенча ярышлар калабызда традицияга әйләнде. Һәр яңа ярыш оештыручылар өчен дә, спортчылар өчен дә яңа тәҗрибә. Үз эченә 2 спорт төрен йөгерү һәм yüзүне сыйдырган акватлон ярышларында балалар да, яшүсмерләр дә, олылар да көчләрен сынады. Татарстан Республикасының Федерация триатлоны буенча ярышлар акватлон ярышыннан һәм футбол манежында разминка ясаудан башланып китте. 200-гә якын катнашучы бүген үзләренең көчләрен сынаша. Рәсәй масштабында оештырылган ярышларда Мәскәү, Саратов, Пенза шәһәрләреннән, Татарстан, Башкортстан һәм Чувашия республикаларынан 200-гә якын спортчы йомгаклау этабында үзләренең көчләренә нәтиҗәләр ясады. Команда Трабзон 6 кандидат мастер спортыдан, калганнары беренче взрослый зиратлардан. 7 yaşından alıp 16 yaşına kadar балаларга бик каты шый. Минем группада 28 укучы катнашалар, 28 барысында возможность алып келергә. Бүгін келді бұны.
Тырышлык, көн сайын тренировкалар, теләк һәм ихтыяр кеше әлеге шартлар триатлон буенча уңышка ирешүнең төп өлешен хасил итә. Кечкенә генә Кәрим дә триатлонда 1 ел гына шөгыльләнүенә карамастан бу спорт түрен яратырга өлгергән. Миңа триатлон бик ошый, чөнки анда без күп итеп заниматься итәбез. Күп соревнованияларда шөгыльләнәбез. Шуңа күрә миңа триатлон ошый, һәм мин монда 1 ел уже йөрим. Спортчыларны бик гадел хөкемдарлар язып барды. Аларга Әлмәт физик культура көллияте студентлары да ярдәм итте. Үзебезнең студентлар белән килдек, шушы ярышта катнашырга и судейство һөнәрен үзебезнең студентларга бирергә. И бик ташый, һава торышы бик салкын булса да, студентлар барсы да үз урынында и бик тәтләп үзләренең эшләрен күрсәтәләр. И мәктәп үзебезнең биргән балаларыбызга шушы белемнәр барсы да тормышка ашачак. 7 яшьтән алып 50 һәм оннан да өлкәнрәк катнашучылар әлеге спорт төрендә башта йөгерү дистанциясын, оннан соң бассейнда йөзү буенча ярышларны Мирас спорт комплексында дәвам иттеләр. Альметьевск, на самом деле, уже заслужил звание практически триатлонной столицы Татарстана. Мы очень плотно работаем с федерацией, с Казанью. Әлмәт чынлап туры Татарстан башкаласының триатлон исеменә лаеклы шәһәр исемен алдык дисәк тә артык булмас. Без федерация Казан белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Бездә бүген биредә балалар лигасы чемпионатының соңгы этабы һәм Татарстан беренчелеге ярышлары уза. Чынлыкта бу бик шәп вакыйга. Россия триатлон федерациясе безгә ярышларны уздыруны ышанып тапшыралар. Һәм бүген безнең спортчылар, алар белән шөгыльләнүчеләр, күпләр үз балалары өчен җан атарга килгәндер. Бу спорт бәйрәме. Я в том числе. Ну и, конечно, это классный праздник спорта, такое торжество духа, которое мы увидим еще в продолжении в следующем году. Фирай Юнусова, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт спортчылары бу көннәрдә төрле ярышларда калабыздан яклады. Шулай итеп, Нефтчеләр каласының спорт казанышлары берничә дистә алтын, көмеш һәм бронза медальләр белән тулыланды. 4 ноябрьдән 6 ноябрьгә кадәр Түбән Кама шәһәрендә кикбоксинг буенча Татарстан Республикасы чемпионаты һәм беренчелеге уза. Җиңү өчен көрәшергә Татарстаннан 265 спортчы килә. Әлмәт шәһәрен 29 Олимпия резервындагы спорт мәктәбе укучысы тәкъдим итә. Безнең егетләр бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтә һәм 17 медаль алып кайта. Шулай итеп, Татарстан Республикасы чемпионаты буенча бездә бары беренче урыннар, 6 алтын медаль. Татарстан Республикасы беренчелеге буенча 6 алтын, 5 көмеш һәм 2 бронза медаль. 11-13 ноябрьдә Казанда 13-14 яшьлек егетләр һәм 11-12 яшьлек кызлар арасында йөзү буенча Татарстан Республикасы беренчелеге узды. Анда Олимпия резервындагы спорт мәктәбе спортчылары катнашты. Риналь Сайфутдинов спорт мастерына кандидат нормативын үтәде. 800 метрга ирекле стиль белән йөзүдә җиңү яулады һәм 200, 400, 1500 метрга ирекле стиль белән йөзүдә 3 тапкыр көмеш призер булды. Анастасия Кузьмина 200 метрга баттерфляй белән йөзүдә җиңү яулады. 2 тапкыр 100 һәм 50 метрга баттерфляй белән йөзүдә икенче 400 метрга комплекслы йөзүдә 3нче урынны алды. Мария Магдеева 400 метрга ирекле стиль белән йөзүдә көмеш медаль яулады һәм 200 метрга баттерфляй белән йөзүдә 3нче булды. Даяна Хәсәншина 400 метрга ирекле стиль белән йөзүдә бронза медаль яулады. 11-13 февральдә Дзержинск шәһәрендә төрле яшь төркемнәрендә егетләр һәм кызлар арасында сумо буенча Идел буе федераль округы беренчелеге һәм ирләр һәм хатын-кызлар арасында Идел буе федераль округы чемпионаты узды. Ярышларда Түбән Новгород өлкәсе, шулай ук Идел буе төбәкләре, Самара, Саратов өлкәләре, Татарстан Республикасы һәм Пермь крае спортчылары катнашты. Татарстан Республикасы җыелма командасы чемпионатта һәм беренчелектә лаеклы чыгыш ясый һәм 65 медаль яулый. Аларның 16-сы алтын, 19-ы көмеш һәм 30-ы бронза. Әлмәтлеләр 14 медаль яулый һәм Россия беренчелегенә үтә. 13 һәм 14 ноябрь көннәрендә Казанда Россия Федерациясының ат казанган тренеры, СССРның халыкара класслы спорт мастеры Хафиз Тимашев истәлегенә багышланган грек-рим көрәше буенча Татарстан Республикасының ачык чемпионаты уза. Чемпионатта Татарстан Республикасы, шулай ук Мордовия, Башкортстан, Киров, Түбән Новгород һәм Пенза өлкәләре спортчылары катнаша. Әлмәтдан грек-рим стилендәге 8 көрәшче яклый һәм 6 медаль белән кайта. Беренче урында Ришат Закиров, икенче урын ияләре Адель Сиражетдинов һәм Азимджон Давронов, өченче урында Максим Хайретдинов, Хакимжан Давронов һәм Илдан Төхбәтуллин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.